Хайырлы кеш, сіз жаңа қоршағарылышын қорайсыз, студияда Олина Хисматуллина, бүгінгі күннің түп темалары. Міне 20 сағат ішілер магазинат, ночные магазины. Вот алар саталар шулар. Шолода суррогат алкоголь сатып, законсыз бизнес белән шөгыльләнгән 32 яшьлек ир-ат кулга алынды. 80 яшьлек ханымның автобуста кулы ишеккә кысылган, шәһәрдәшебез ярдәм сорарга мәҗбүр. Студентлар авыру сабыйларны сөендерә, балалар хастаханәсенә яңа ел десанты төште. Шолода икътисади куркынычсызлык һәм ришвәтчелеккә каршы туру бүлеге хезмәткәрләре суррогат алкоголь саклауда гаепләнеп шәһәрдәшебезне тоткарлады. 9000 литр спиртлы эчемлек кулланудан алынган 32 яшьлек ир-ат законсыз бизнес белән шөгыльләнә. Алкоголь продукциясенә документлары юк икәнлеге ачыклана. Исегезгә төшерәм, декабрь аенда Россиядә азык-төлек булып саналмаган спиртлы эчемлекләрне сату тыела. Әлеге күрсәтмәне шәһәр кибетләре үтиме, хәбәрчебез тикшерде. Көн күреш товарларын сатушы әлеге кибеттә итәк астынан фанфуриклар сатканнар. Безнең иҗат төркеме килгәндә кибет ябык иде. Әмма шәһәрдәшләр белдерүенчә бирдә һаман да суррогат алкоголь саталар. Видел, да. Здесь, да, продают. И никак никто не реагирует? Нет. Я сам их не беру. Үзен танытырга теләмәгән шәһәрдәшебез безгә тагын бер урын күрсәтте. Кибет 29-нчы комплекста урнашкан. Әмма сатучы фанфуриклар сатылмый дип белдерде. Чего это такое? Он есть, что ли, у нас? Шәһәрдә фанфуриклар сатыла торган берничә адрес буенча бардык, әмма берсендә дә суррогат алкоголь сатып ала алмадык. Тут, наверное, либо в совсем в опустившемся нравственном облике человека, и, что самое главное, наверное, все-таки финансовом положении людей. Потому что пропивают все, и все, что остается, копейки несут туда. У нас, по крайней мере, не было такого, как в Иркутске. Вот. Тут знают от того, что дорогое удовольствие, 200 рублей бутылка, а панфурик сколько он? 30-50 рублей. Поэтому дешевизна подкупает и всего-навсего. В ночных магазинах покупают, в подземных переходах, в ночных магазинах. Вот это хан продают. Вообще ночные магазины всегда продают под прилавком. Табиблар 2-3 шешә фанфурик куллансаң да инвалид калуың ихтималды. Кайчакта үлем очраклары да күзәтелә. Высшие спирты, содержащие в суррогатах алкоголь, точно так же растворяет жировой слой нейрона. Идет непосредственное токсическое действие на мозг и разрушение этого мозга. Человек просто остается слабоумным из-за того, что у него фрагментарно остается вот это серое вещество, которое за наш интеллект отвечает. Медиклар якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре алдыннан суррогат алкоголь кулланган пациентлар саны бермә-бер артыр дип борчыла. Спиртлы эчемлекләр кулланучыларга Иркутскида булган хәвефле вакыйгалары тәэсир итми дип белгечләр. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Федераль салым инспекциясы эшмәкәрләр һәм юридик затларның түләмнәрен яңадан караячак. Сүз Татфонбанк һәм Интехбанк клиентлары турында. Бу хакта республиканың икътисад министрлыгы хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, бизнес-омбудсмен Тимур Нугманов белән очрашу барышында эшмәкәрләр акчалар китте, әмма иясенә барып җитмәгән дип зарланды. Хәзер юридик затлар 30 декабрьгә салым инспекциясенә килергә мөмкин. Тиешле документлар алып килгән очракта алар түләнгән дип исәпләнәчәк. Кар яву сәбәпле юлчылар махсус режимда эшләргә мәҗбүр. Әлегә шәһәр юлларына зарланырлык түгел. Әмма урамнарны кардан чистартканда киртәләр дә очрый. Юлчылар машиналарын проспектларда калдыручылар белән ничек көрәшәләр? Хәбәрчебез ачыклады. Быелгы кыш карга юмарт булды. Бүген төнлә проспектларны кардан чистарту өчен барлык көчләр шуңа юнәлтелде. Сегодня же нормально было. Можно было бы грейдеры пустить, убрать, колея не было бы, и потом подмели бы, асфальт чистый был бы. В последнее время более-менее чистит все. Я вот этот, даже кармашках на остановках, все как положено почистил. Автомобиль юллары предприятиесендә тәүлек буена эшлиләр, төнлә эшләү җиңелрәк тә, жайлы да диялар. Сегодня ночью 74 единицы техники на линии было. Это 3 полноценных колонны по 3 районам и еще одна колонна по узким проспектам. Это как Беляев, Автозаводской, Королева, 40 лет Победы. На основных проспектах, где магистральные проспекты, у нас проблем нету. Более как-то, и, может быть, чиновницы понимают. Җирле юлларны чистартканда проблемаларга юлыгалар. Машина йөртүчеләр мәгълүмат такталарына игътибар бирми. Кар чистарту графигы күрсәтелсә дә машиналарын юл кырыенда калдыралар. Шуңа күрә юлчыларга җирлек үзләре советы рәисләре ярдәмгә килә. Я считаю, что это очень хорошо. Очень хорошо, потому что и МУПАТу тоже легко, потому что они же не знают жителей, куда обращаться. А я все-таки дома знаю,
По сотовому телефону позвонили этим жителям, они вышли. Мы машину брали, мы дорогу почистили. Но работали очень хорошо. И тракторы работали, и люди с лопатами работали. Организована была работа. Şalada jirli yollarına grafik boyunca ertengi 8'den kişki 6. yartıga kadar çistartalar. Yolçular maşinalarını tiyişli urunga koyunu sıray. Kımaşavlagan avtomobillerinin hücalarını tabarga tırışacaklar. Eğer tapmasalar evakuatör çakırtırga mecbur bulacaklar. Güzel Şıhapova, Luiza Safvanova, Alexey Ivanov, Lenar Sultanov, Yanılıklar. Җәмәгать транспортын йөртүчеләрнең пассажирларга карата начар мөнәсәбәте 82 яшьлек пенсионер ханымны еларга мәҗбүр иткән. Ул 35-нче маршрут буенча хәрәкәт иткәндә җәрәхәт ала. Шәһәрдәшебезнең кулы ишеккә кысылган. Барысына да автобус шоферы гаепле ди ул. Әмма кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеген белми. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Тәскире Хакова энергетик мәдәният йорты тукталышында булган хәлне күз яшьләре белән искә ала. Ул гыз бистәсеннән яңа шәһәргә өенә кайта торган булган. Многие вообще пожилых вообще не уважает, не останавливается кызым. Одна стоишь, вообще не останавливается. Тукталышка яшь хатын-кыз килеп баскач кына маршрут транспорты туктый башлаган. Әмма 82 яшьлек пенсионерга салонга керү җиңел бирелмәгән. Я только вот так, ладно, ногой не перешагнула, руками туда держалась, дверь хлоп и закрылась. Я стучу, ору, потом дверь открыли. Меня вот тут синяк даже был, такие боли меня на голову отдала, на сердце отдала. Ладно, у меня очень толстый пуховик был. Пуховик не было бы даже, может, трещины или нәрсә. Старый рукам много надо, что ли, кызым. Тәскир апа белдерүенчә, салонда аны яклап беркем дә сүз әйтмәгән, шофер да гафу үтенмәгән. Исемен сорагач Георгий Савельев дип җавап биргән. Без 35-нче маршрутта мондый кеше эшләмәгәнлеген ачыкладык. Димәк, шофер ялган мәгълүмат җиткергән. Пассажирский перевозка оешмасы директоры Николай Тятюшкин әйтүенчә, шофер пассажирны күрмичә калырга мөмкин түгел. Открой, пожалуйста. Закрой, пожалуйста. Вот так, да? Вот как он работает. А газели старого образца? Вот она сказала, что на газели старого образца. На газелях старого образца их уже у нас нету. Хәзер әлеге шоферның кем булуын ачыклау кыен. Кызганычка каршы җәмәгать транспортында кыерсытылучы пенсионерлар саны шактый. Моның белән көрәшергә кирәк ди шәһәрдәшебез Людмила Ваганова. Раньше таблички были в небольших салонах автобуса. Там было написано «шофер», дальше было место, и большими буквами было написано фамилия водителя. Если будет такая табличка в салоне, это будет дисциплинировать водителя, потому что он будет знать, что если он кого-то обидел, человек выйдет, скажет рейс, номер автобуса, самой машины, фамилию водителя. Значит, или будут наказывать самого руководителя маршрута, или, может быть, когда будет проводиться тендер, какие-то будут условия ставить ИПшнику. То есть я думаю, что это поможет, потому что дальше так невозможно. Пенсионерлар мондый мөнәсәбәтнең сәбәбен дә белә. Шоферларга социаль картага караганда акча алу тышлырак, әмма пассажир транспортын йөртүчеләр арасында икенче төрле уйлаучылар да бар. Я сам пенсионер, оплатили проезд. Они не виноваты, что у них проездной. Но их же не так уж много. 30%, наверное, ездит, не более. Положительно, чем больше, тем лучше. Думаю, что? Конечно. Они же наполняемость делают нам салона. У нас валидатор стоит, у них же пенсионные есть. Сейчас отмечаем, да все нормально. Пассажирлар булмаса бизнеста юк дигән сүз. Шуңа күрә җәмәгать транспортында баручылар һәр вакыт хаклы. Кыерсытылган очракта дәшмичә калмаска кирәк. На всех автомобилях стоят регистраторы. То есть сегодняшний вот инцидент, который произошел, я могу прослушать. Я не могу в салоне увидеть, что происходит. Но звук он записывает. Но если уж такое случилось, уважаемые льготники, посмотрите госномер. Тут же сообщите или исполком, или нам. Мы разберемся. Автобусның номерын истә калдырып, пассажирский перевозка оешмасына хәбәр итәргә кирәк. Моны шул ук көнне эшләсәң, гаеплене табуы җиңелрәк. Гүзәл Шыхапова, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бір ой ішінде Шалода 1200 видео күзәтү җайланмасы урнаштырырга тиешләр. Аларның барысы да социаль мәдәни объектларда куелачак. Куркынычсыз шәһәр программасы кысаларында, балалар бакчаларында, мәктәп, спорт объектларында һәм торак йортларда камералар куелган. Барлык мәгълүмат онлайн режимда җыелып бара. Язманы махсус хезмәтләр, шәһәрдәшләр шул исәптән полициядә карый ала. Видеоархив 30 көн саклана. Статистика буенча җинаятьләрнең 30% куркынычсыз шәһәр программасы ярдәмендә ачыклана. Среди
раскрытых преступлений подавляющее большинство – это кражи. Лучшая профилактика преступности – это неотвратимость наказания как таковой. Но, естественно, уже если все общежитие знает, что вон там идет запись, то, выходя на улицу, то есть под объектив действия этих видеокамер, они становятся сдержаннее, то есть обуздывают свои преступные желания. Яңа ел алдынан барыбызда мөгҗиза көтәбез айрыша балалар. Телекләр шыңга аша хәйрия акциясе моңа бер мисал. Бу көннәрдә гизләгән бала акциядә Кыш бабайдан бүләк алды. Что за щекель? Катя 4 яшьтә генә булса да бәйрәмнең нәрсә икәнен белә. Шалы икмәге компаниялар берлеге Кыш бабай аңа махсус ком алып килгән. Ул кул моторикасын үстерергә ярдәм итә. Катя әвәләп ябыштырырга ярата. Балада Даун синдромы, шуңа да карамастан кыз яхшы үсә, логопедка һәм башка белгечләргә йөри. Алар апасы белән көне буе Кыш бабайны көткәннәр, иҗади номерлар әзерләгәннәр, чыршы бизәгәннәр. Ак сакаллы кунакка алар шиксез шат. Это очень нужно, это необходимо просто. Это просто необходимо, да. Потому что, во-первых, приносит незабываемую радость для них. Ну, во-вторых, они чувствуют себя, как все обычные детки. Кыш бабай белән хар кызы Шалы икмәге янындагы мәйданчыкларда шын бәйрәм ясады. Кызлар, малайлар шигырь уку өчен хәтта чират торды. Исән салмаяңа ял, хош киләсең үз алга. Теләкләр теләбез бүген бер-беребезгә. Гыз бистәсендә узган бәйрәмдә бер бала да бүләксез калмады. Мне подарки, много Дед Мороз красивый. Мне все нравится, все. Яңа ел алдыннан Шалы икмәге тылсымчысы 600 баланы шатландырды. Теләкләр шынлыгы аша акциясе инде 4 ел бара. Аның ярдәме белән 4000 бала яңа ел мөгҗизасына ышана алган. Акция бүген Асылташ социаль приюты балалары чыршысында төгәлләнә. Үзәктә тәрбияләнүче балалар Шалы икмәгенең партнерлары Coca-Cola, Mars һәм Globus'тан бүләкләр алды. Әмінә камы балалар медицина үзәгендә дәваланучы балаларга хастаханәдә күңелсезләнеп ятарга ирек бирмиләр. Алар янына бүген Кыш бабай килде. Буш кул белән түгел әлбәттә. Бу акцияны инде 2нче ел рәттән шәһәр студентлары советы оештыра. Елына бер тапкыр Кама балалар медицина үзәгенә килү Кыш бабай өчен матур гадәткә әйләнеп бара. Ул олыларны да, балаларны да хотлый. Валерия 8нче сыйныфта укыса да ак сакаллы картка ышана. Бу ел ул хатлар язып бүләк сорамаган, тизрәк тереләсе килә дип теләгән. Ә елмаю дәвалануның иң үтемле чарасы. Весь день лежу в больнице, тут скучно, а тут вызвали нас на к Дед Морозу. Очень поднял настроение. Самат хастаханәдә 10 көн дәвалана. 6 яшьлек малай өен сагынып күңелсезләнә башлаган, әмма бәйрәм десанты моңа юл куймады. Целый год мы не шалили, стих для дедушки учили. Новый год ведь это волшебный праздник ведь. И Дед Мороз всегда приходит, чтобы дети не попросили. Әлеге бәйрәмне студентлар оештырды. Алар ай дәвамында бүләкләр җыйган бәйрәм программасын төзегән. В этом году мы собирали подарки не только с вузов, СУЗов, но еще и школы к нам присоединились, и предприятия города тоже к нам присоединились. Если говорить в объемах, то раза в 3-4 по сравнению с прошлым годом подарков было больше. Ну, это показатель того, что это не безразлично людям, и то, что мы делаем, ну, это полезно и важно. Шул рәвешле 300 дәнәгә якын бүләк җыелган. Аларны хастаханәдәге балаларга гына түгел, муковисцидоз диагнозы белән авыручыларга да таратачаклар. Киләсе елда исә акцияның классларын киңәйтеп, Казандагы балаларны да котларга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу чәршәмбе көннең соңгы яңалыгы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.